Ышаныч телефоны. Исәнмесез? Тыңлыйм сезне. Акылның саташкан бер мәле. Аңламый вакыйга агымын. Тәрәздә корылман сүрәте. Мин инде күптәннән арыдым. Йөрәкнең исергән бер мәле хисләргә буйра әмерен. Мин гүя таушалган бер китап. Укымый аңлау юк кадерен. Жанымның ширләгән бер мәле үзәгем үселә ярадан. Таш кебек суынды күңелем. Мин инде җылынмам яңадан. Боз булып каттылар яшьләрем, мин янып бетелгән бер чира. Бу хисләр кабаттан төрләмәс. Үткәнем артымда ташкыя. Кышкы кич, йөрәкнең үзәге әрнидер зәмһәрир суыктан. Күңелдә корылман сүрәте. Әрнерме йөрәгең мин юктан? Ышаныч телефоны. Исәнмесез? Тыңлыйм сезне. Ишек төбендә кара чылбырны ялап тора айның ак эте. Сөткә манылган кайнар сулышы шәһәр урамнарын эретте. Таш келәмнәрне яңгыр ялый. Юллар тишелә ялан аяктан. Кычкырсаң, айтаваз юк. Ихласлыкны галәм оныткан. Тавышсыз эт килә. Кәгазь күперләрне яндыр сәнә. Шәһәр рәсме тели яңа төсләр. Бергәләнә йөрәк. Бумаласы юк бит. Беткән бугай инде саф хисләр. Онытылды хәтта йөрелгән юлларда. Салынган сукмакка үсте җире. Ялан аяк, каныга баткан килеш. Мин яңа сукмак салып киләм. Түбәләр өстеннән күкләрне дөм манып караган. Кич төшә,
Kalbinin türüne, tılgısız көңелім мұңлана. Мұңзарым hiçbir kim аңламый, шайтан мұқтыра арада. Құтқат сөз шешіле, тыңламый, шілтелеп ғайбілер саналар. Аңлашу үміті тамшылап, юк була таралып һавада. Ярсыған күңелем ашқына, кыш сыман, иреккә далага. Мин очам җилләрдә тибрәлеп, мәңгелек сөюем каршына. Яшеннәр, давыллар кичәмен, янымда гомергә кал гына. Боз кичеп, дөньямның түреннән, мин юлда кичеккән арада. Боз кичеп өлгергән үземнән. Мәңгелек дигәнем ятларда. Жанымда очларыма кысып, ялгызым йөриммен далада. Мин мескен, кайда да бер артык, муенга уйларым чорнала. Taş iden, divarlar, boş düşem, yırtılıp taşlanğan ak kağız. Җимерек хәрәбә мин, кирәк шатнаган җаныма бер бәхәс. Яраткан көй уйнап туктагач, гасырлар узган диярсең. Битемнән назлаган җил, хәзер башкалар чәченә иярсең. Телефон шалтырамый күптәннән. Ник шунда берәрсе ялгышып, сүтелгән күңелнең җилеген көн белән төн уйный тартышып. Ярасын ялагач, эт бит, сызлавы беткәнен көтәдер. Шул соңга яшәгән көн булыр. Син мине калдырып киткәнен. Таш идән, диварлар, буш түшәм, йыртылып ташланган ак кәгазь. Башланмый өзелгән бер тормыш. Сыңарып калган бер бәхәс. Күздән ярышып чаба яшьләрем, туган яктан ерак булган чакта сагындыра диләр хәтта әрем, ник мин сагындырмыйм. Мин әрем түгел, иреннәремнән әчеттерме, вәгъдә бер кайчан. Эх, ник умырзая исе түгел, әрем
koşan. Күзләргә ак тасма, уйларга җиңеллек, бассаны тәрәз төбендә. Бүтәнге әңгәмә күптәннән монолог, өч нокта чарасыз төзендә. Шигырьләр бер туган тынлыкка багышлап, чынбарлык урынына зур кебек. Яндырып диварның кагазлы киемен, шәһәрдә бүлмәмдә төссезлек. Sütä şeşlerinin yılanlı yumgağın tüşemge ağızak karasın. Seni salıp başını ingine yadbirinin cennetinin kaşların tınlıysa. Yıkısız sözünün tüm. Eminde tattım, şavleler tirile altıda. Jäler içine yaşarım özümle. Hemen oyun. Durulmam burada. Jäler işine yaşarım üzümle, tamamlayayım duralmam orada. Jäler işine yaşarım üzümle, tamamlayayım duralmam orada. Jäler işine yaşarım üzümle, tamamlayayım duralmam orada. Jäler işine yaşarım. Jäler işine yaşarım üzümle, tamamlayayım duralmam orada. Jäler işine yaşarım üzümle, tamamlayayım.
Тынлыкның ачысы ябышып яңакка, еракка селтәде. Аяклар калтырый. Почмакка чорналган күзләрем идәнгә. Гейзердай котырып тулышып яшь кайный. Тоткарлык. Уянып ургылам көзгегә, күзләргә нур элем, иренгә елмаю. Бу минем көндәлек ятланган биюем. Bir köy, bir takt, bir şırnalı boşlukka tigilgen бәхеттә, күзләрдә текәлеп yüzümне тишүче. Күп алар, шашынып бәхеткә күрүче, бәһаләр өрүче, күп алар син ише. Биюем иртәдән караңгы төнгәчә. Elinip kalганчы дүрт дивар артында. Аннары тынлыкның ачысы, калганы таңгача тоткарлык радио дулкында. Ышаныч телефоны. Исәнмесез? Тыңлыйм сезне. Таң атканда көзге җилләр уяттылар күлнең сагышын. Соңгы казлар очып китте күгә, төркем булып, ярашып. Соңгы казлар очып китте, көтмәделәр кояш нурларын. Очрашулар көтеп калган күлгә онытмаслар микән юлларын. Тезелешеп очты казлар. Болытларга ахыра ярып, аккар булып ятып калды, каурыйлары җилдә тирбәлеп. Тезелешеп китте казлар, соңгы төркем юлга кузгалды. Җәй буена күлне иркәләгән моңнары да китеп югалды. Ялгыз калган моңсу күлне юатырга китте уйлар. Каурыйларына кушып елаганда, мин бит бәгыре сине уйладым.
Күкләргә юрадым юлларны. Шау-шулы шәһәрдән үземне табарга, үземне эзләргә кузгалдым. Мин качкан. Ә күкләр бер үкләр. Былтыргы йолдызлар чигелгән. Шул бер үк сагышым эзенә сокланып атылдым галәмем чигеннән. Мин ялган, мин тоташ ялганган, мин тоташ өзелеп бәйләнгән тиеннәр дисбесен тарткалап саларга төннәрем сабырлык бирсеннәр. Күз яшем манылган һәм ныклап тартылган, төп-төгәл 102 мәртәбә саналган һәм алып куелган. Юк һичтә бу кичтә өр-яңа тиенне ясарга юк теләк. Бары тик болытка уралып, төшемдә сагалый киләчәк. Синең дә чәчеңә шал урман бәс сарган. Юлыбыз кисеште бер заман. Тиенле дисбемне кесәмә яшереп гомерләр димен мин аязган. Син китәрсең, таныш сукмаклар иңләрсең һәм кайтып керерсең өеңә. Син кайтып керерсең, кайтасың, килмәсме? Менә бу иң тәүге тиенгә. Изге эш эшлим дигәндә халкыңа, әллә нинди кылчырак баулар салалар акылыңа. Бу заман шундый заман дип, бу вакыт мондый вакыт. Сен үзеңне дөньяда безнеңчә йөрт, безнеңчә тот. Мин сыя алмыйм андый шартлар, аны дөнья вакытына. Башны бөксәм зур җинаяттыр улуг җан хакына. Aşkınamın min əbəd bitməz vurulğan məngəgə, məngəlikə, məngə ruhlu, məngə nurlu yəmligə. Anda min məngə küləş, həm məngə yaş bulmaq dilim. Bu yaş sünsin, yerine min yaş bulmaq dilim. Vaktını yürütürkçiler kılşatda mindən görüp, faydalansın şunda mindən, sağadın her kim vurup.
Koyunlarım niye başın igen? Sebepşimi muna bu kızlar. Kütmegende yuvuş karı bilen yapraklardan toplangan besler. Belki bir tuktavsız yağgan yağmur, davul bilen ışıngan jiller. Ko'ngillarga yish tomib turib, ayovsizdan ışıngan kızlar. Kim so'ng sizning op tuzingizga sızık tizgen yaralar. Koyunlarım bir yollar, yapraklarım oval. Kızgı molga, kışkı salkınlarga, davullarga tüzek millet. Lekin tüzmi bari ağır süzge. Koyunlarım, yoldaşlarım için, gaful süreyim ütenip sizde. Kaldırma
Yalada buzlu tamşılarda gelmegen ayat sızımları. Hıdaymıştı müze koyup yürü. Kafıdağı tınık kuzlelerden ata kuzle koşkın ulun izler. Kişke kardan tamam talanganda akşap tıra fana incavler. Bu kiş artık jingel ütürüler. Bu künüsü burun kalkılığı sözegeye jirli yavumlardan arzu rişi türlü şikler yaklı Күңел ике кыса күләменә бүлгеләнгән, метро тирәсендә бер ялгызы сатылмаган чыршы, шәһәр-ара нәрсәдер будыгы сынган кануна үсәлә. Карлар гына беркем күрмәгәнгә үтә салмак тышлый тиеш җире, махсус таҗик, махсус арбасында пешән ташый һәйкәл атларына. Күкне төймәләүдән арган шәһәр Aktık vagınlardan arıngaçtın, balaları üssüp bitken yırttay, jingel sulap, iple karalana. Karlar gına hala birmesinde, ersiz fanar tağın inandırıp, kariminden arı tıraşağın. Sarı uda üzge yavım tırı, şeşkesine yolmaska yana. Terezlerge trim mangayımını, hem enşe sulu engirretten. Başıldağı, nişek sinek yeri, nişek sinek yeri. Җитмиш
yaşap duymadım biteli. Sülemlik manesiz avazı, kümülnek ilk türü yaralı. Min seni kaldıran bu jirde, sen artık gurur hem havalı. Yaşlarının deminden irinler mallandı, kızardı, karardı. Min seni kaldıran yatlarda, kümülün yarası yanardı. Kızgınlığın emretmiş tavuşu canını dumdıra, üşüde. Min seni kaldıran bu jirde. Lakin min güden geç gitti. Yok, köt min, öttü köt kişindi. Min indi halittim bu kişte. Kilmegiz, görmegiz, bilmegiz. Bir ağır his yurtta min işte. Min suyup duymadım biteli. Lakin yok bu hisnin bir yeri. Ул yükünü yürütürge bitti hal. Min yaşap duymadım şunsı şey. Canlarımla kıyarsındıra. Suyumun bu vay kalemine. Sine geçirmin bit. Sanığına. Şehir uğranların nimetini. Adaştım bir şatkacı derek. Yazlar çinkeş.
Усталмады жи. Bilsen duyalmadı. Әллә қайда үзде бик ерақта ащы тавыш белән сызгырды. Ағашның бұтақтарын һава белән кыйнап сындырды. Беркем тыңламады зарын җилнең. Тәрәзәгә карап бакмады. Исерек түрә ыңгырашып, мендәр белән башын каплады. Тик шулай да тынмады җил. Зарын сөйләр кеше эзләп, урамнарны мең кат урады. Дөнья куба, тарсына җил, нәрсә соң ул агач ботагы. Дөнья буйлап сүнеп бара. Халыкларда дуслык учагы. Dikkate layıktır hazırki gün tatarının yaşları. Anlamak, bilmek, terakki, mağrifet, hikmet bilen eğlenip hem nurlanıp durmakta her dem başları. Bunday görünüş suyuşundan indi min oldan bilen tik bular bizge gerek dingi üstüme konmasları. Üste bu yemsiz kilaş gider, yağmur yavar, jirge rahmet uçar yaşlarımın izli kasları. Şavla bakkan su bulur tağ başları, tağ basları. Kuk bulup kukrar havada, sır yaşav davlaşları. Altırar izgi tıraşının hanşeri, almasları. Yürmesin ağrı üzük millet, kiyip kaşsız yüzük. Biz onun bik zur fahırlı, şen brilyant kaşları. Yürekteki uşak menge sünmez. Siyan deyip her gün nazlasa. Aralarga yatlar verip girse, bize olmaz ile başa savaşlar. Nefret dolu, hissiz bağırlarını ye Xudayım özün bağışlar. Bağırlarda yanmay qala barı nefret, qara sürün. Nefret bilmez, bəxit küsün. Suyu gerek, tatlar için, mehabbetinin altına düşün.
zemherir, uramda buran, buranны bilimden küterip salıp ишекне кайрам. Үйге кірем, әрсіз суық аяқ қоларыма урала, пар ішінде тәнім генә түгел, уйым, фикерлерім юғала. Сине күрәм, туңған бурыннарым ризык исен сизеп жылына, бу татлы хис битләремә күчә, җилкәләргә, аяк кулыма ни хикмәттер. Ялгыз яшәгәндә өйдә булсын шунда плюс 40 жылына, бу итем булмыйды. Кеше төсле рәтле эш кырып, без кешегә күп кирәкме инде? Җәйгән урын, пешкән аш суы, бер елмаю, бер ягымлы караш. Юктарыла шунда ук суык һәм яшисең гади кеше булып. Шак елмай, bir кулың үміткә, атла тигез, булгыр урхан төс, көндә бер хәл, ләкин бар да үтә тәрәзгә шакый көз. Яз хыялда, җәйстә алда аклыкка бата күз. Һәр шак елмай, bir кулың үміткә, салкынга бирешмә, зинһар түз.
Aşıla kübbehe dişige, küpler tili balıt kışarga, alar bit bizning girede, yana yağan karda, kimir şıkta, şıtıp şıkkan neni çeşkede. Benim süyüm de ak balıttay, yırak taşlay kaşak yeneşe. Benim küngel zenger küpke karab, ak balıklar bilen sirleşe. Min sinden yırak kimliklerde, bilemenge alay tügelen. Sağınganda zenger küpke kara, ak balıkta benim küngelim.
агышын, жер сулышын тыңлау рәхәт диләм. Иң гүзәл күй елга шаулавы, җилнең җыры сихәт бирә җанга, сандугачның моңлы сайравы. Кемдер әйтә, дөрләп учак янса җанга рәхәт утын шартлавы. Кемдер әйтә, урман аваз салса, дәрт һәм дәрман аның шаулавы. Кыя тауга менеп тыңлап кара, җилләр ничек тулы иркендә, кулларыңны җәеп кочып кара, назын той син чәчтә битеңдә. Сез белмисез, төнге тынлык аша бер туктатып дөнья агышын ничек рәхәт. Ярым йокы аша тыңлап яту балам сугышын. Далаларда җилләр кытырыныр, киндәр ялар шаулар еракта, телем уйнап учак янар. Мин ишетмәм, ләкин ул чакта минем өчен дөнья туктап калган. Вакытның да сизмим агышын, төнге тынлык, бәхет, йокысызлык. Тыңлап ятам балам сугышын. куерта. Һәм тагын таралаумышсыз тапкырдан, күңелем сагышын отарга теләсәң, төтенне мең кабат үзенә тапкырла. Күкләрне мең кабат кискәләп, йырткалап, тар атта бушлыкка күмелгән җиһанга күк түгел,
Тик қара бушлыкны күрерсең. Күңелем борчуын син шуннан шамала. Каядыр ашыккан бер көтү жаннарны бутарлап бер ушка бер кая җибәрмә. Туктаусыз кычкырган тавышлар яңгырар. Күңелем төннәрен шулардай тилелә. Күк тырнап йөришкән болытлар иемен сыккалап кыш көне яңгырлар яудырсын. Калтырап торгаштан ничаклы урынсыз, мәгънәсез күз яше түккәнем аңларсың. Кучаклап алсаңмы саташкан жанымны, бер тынсыз, яшереп кирексез сүзләрне, болытлар таралып, төтеннәр югалып, күкләрне яктырып киткәнен күрерсең. Җилендә апрельнең чәчләрен таралсын. Уракта йортларның иң соңгы катларын йолдызлар уклардай атылсын күзеңә. Һавадан исергән ят урам этләре монафик шәһәрнең тарлыгын күрә алмый, галәмен сагынып сүгенә. Ак бәсле асфальтның таушалган күлмәген туздыра сыңлаган таксилар чылбыры. Мин сүзсез җырларга сүрәтен яшереп, эчемнән көйлемен ни бары. Һәм йыртык болытлар җибәрәм яныңа. Тымызык яңгырлар төнеңне чылатсын. Йоклатмый сине яшь апрель төннәре, абысын сүрән таң чырасын. Йокыга китә алмый кызынсу ярыннан кычкырам тавышсыз дамал бер гашыйк. Төш күреп йоклавың бүтүндә гөнаһтай. Йоклама, бергәләп адашыйк. Проектынан шыққан икенче буын бу. Тагын бер тапкыр алкыштыйлар. Гүлзилә Гафурова. Гөлүсә Шихапова. Эльвира Рәфикова. Лейла Хабибуллина. Алсу Саляхова. Эльнар Байназаров. Гүзәл Закирова.
şairlerimiz idi. Әлбәттә, яңа дулкын ул һәр вакыт шагыйрьләрдән торган, ләкин biz Хәлим яңа буй җыены буларак, әлбәттә инде монда композиторларында катнаштык. Чөнки безнең проектның төп максаты ул төрле шәхесләрне, төрле иҗади кешеләрне берләштерү иде. Һәм аларга да алкышлар. İlyas Kamal, Dine Hakimova, Alsu Sımgatulina, Milevşe Hayrulina, bugün maxsus qonaqlarımız da var idi, lakin alarga pişkençi elbette bu in bir kişinin яңа дулкыны, rejissörünün яңа дулкыны buldu. Elbette ol әлеге үзігіне Әмине Миндиярова. Әмине Рахимит. Kiminde birinci bizning bu şairler bizni soylab alıngan idi. 17 noyabrda. Onlar elbette aktör tugul idi. 17 noyabrda siz hatırlasangiz kimlar Kamal teatrında buldu? Әмине. Şuшы şairler alar bik dulkınlanıp kına, bik şunday qavşap kına çıgıp, men bit әле Qarаңғы авылдан келген, менә Kamal театр сәхнәсендә басып торам дип әйткәннәр иде. Инде бүген алар актер буларак та чыгыш ясадылар. Әлбәттә, моның өчен кешеләр, бик күп кешеләр көч салды. Буларның иң беренчесе безнең яраткан актерыбыз һәм бүгенге кичәнең махсус кунагы Илдус ага Әхмәтҗанов. Илдус абый, Хәлим һәм Татар яшьләре хорының сезгә рәхмәт хаты. Зур рәхмәт сезгә. Сәхнә телен яшьләр аның белән өйрәнде. Шулай ук безнең махсус кунагыбыз, Хәлим активисты Эльмир Низамов, композитор. Teşekkürler. Хәлим активисты булар, аңа рәхмәт хаты юк. Һәм инде безнең бик матур фәрештәбез бар иде. Һәм бу фәрештәне без берничек тә бүләкләмичә калдыра алмадык. Жданова Диләрә Денис кызы. Диләрә, рәхмәт сиңа. Бәхетле бул, яме. Бәхетле бул. Şulay bizning яшьләр белән Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры артисты Зөлфия Вәлиева да эшләде. Зөлфия, сез мондамы? Зөлфия, рәхим итегез. Ике кишен tümge kadar olar bilen birge buldu, kumulin bağışladı, rəhmət Zülfiyə, Xəlif isimli. noyabrda bizning ko'pillarlarimizning birisi bo'lgan. Шулай ук инде шигърият буенча усталык дәресләре үткәргән Илсияр апа Ихсанова да бирде. Илсияр апа ул 17 шагыйрьдән 10 шагыйрьне сайлап алдылар, ләкин инде безнең Рима Фәрәхова катнаша алмады, чөнки ул Алабугадан иде. Һәм репетицияларда булмагач, Илсияр апа бик зур рәхмәт. Sizin için işler. Bik zor rahmet. Bulat Cihanşin mında tügüldür. Bulat Cihanşin'ga Tavuş Yazdırı Studiyası için hem Tavuş Yazdırı'nın içinde zor rahmetlerimizni yetkireriz. Benim de tağın rahmetlerini eğitim tüzersiz birazına. Bizning kitaplar Tataristan kitap neşriyetinden idi. Hem indi bu bulaklar bilen şairler, şiiriyet buldu bunda. Kompozitorlar, jırlar,
Бәлки инде иҗат итәрләр, инде сезгә өйрәнергә. Яме, безнең менә шул кадәр караңгылык күп булгандыр дип уйлыйсыздыр. Бу әлбәттә безнең калепнең шушы темага багышлавыбыз күпкә киткән кебек тоелгандыр, ләкин бүгенге менә депрессиядә мин йөрим, күңел төшенкелеге дигән яшәүчеләргә бераз калепнең елмаюы да иде. Ягъни ирония да иде бу, аңласагыз. Һәм инде буны фильм буларак та кабул итәргә була. Инде калеплеләргә, активистларга да рәхмәт әйтәм. Радиф Кашапов bu kişiyle okulumuz buldu. Radif Bikzur Ahmet, Yıldız Minnulina. Aygül Abdurrahmanova. Elvina Najipova. Luiza Yansuan. Барыңызға да бик зур рәхмәт, көтүгүр төшүрүп калдырганмын. Шулай бик зур рәхмәт, рәхмәтләребезнең иң зурысы ул Камал театры, Казан дәүләт консерваториясе һәм Тәртип FM радиосы. Чөнки бүгенге яшьләргә бүләк буларак тәртиптә без инде Гүлчәчәк, әлбәттә Гүлчәчәк. Әлбәттә кемнеңдер төшүрүп калдырганбыздыр, күрәсез, яшьләр ничек бер-берсе өчен җан аталар. Рәхмәт сезгә. Тәртиптә аларның шигырьләре язылачак һәм һәрбер шагыйрьгә 5 минутлык, 10 минутлык тапшырулар багышланачак. Беренчедән, икенчедән инде Радиф Кашапов менә кайбер шагыйрьләрне алып альбом төзергә булды. Димәк, 5 музыкант, 5 шагыйрьгә яңа альбом чыгачак. Инде Калип булай гына эшләрен тамамламаячак. Сез бүгенгедән безнең рәттә. Димәк, Эмир Низамовны без ничек эксплуатациялибез? Сезне дә киләчәктә шундый язмыш көтә. Рәхмәт сезгә. Инде бездә яңа дулкын, яңа буын шагыйрьләре исеменнән барлык оештыручыларга, шушы чара өчен җан атып йөрүчеләргә рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук исемләп атап тормыйбыз, чөнки алар бик күп. Без монда хәтта төннәрен дә эшләдек дисәк тә була. Безнең белән эшләделәр, безнең белән тырыштылар. Һәм инде безнең кечкенә генә, үзебезнең чын күңелдән әзерләгән бүләкләребез бар. Без инде аларны сезгә сәхнә артында тапшырырбыз, монда вакытны сузмас өчен. Ул кечкенә генә булса да, шушы кичәнең, шушы ничә айның, ничә көннең истәлеге булып торсын иде. Инде мин залдан менә прожекторлардан күрмим генә, без әзерләгән әйберне алып килеп җиткерделәрме, күренегез әле алып килгән булсалар зинһар өчен. Нәрсәдер күрсәтә инде. Ансында соңрак инде оклы, кызыллы, роза букетлары әзерләгән иде гүзәл сезгә һәм режиссерыбыз Әминәгә зур ихтирам йөзеннән. Инде безнең белән эшләгән барлык оештыручыларга инде кечкенә генә истәлек бүләге. Бик зур рәхмәт кабат очрашуларга кадәр. Соңгысы булмасын. Барыбызга да. Рәхмәт сезгә. Очрашулар насыйп булсын. Инде безнең Шариф Татару сайтына киргә онытмагыз. Шулай контактыбызны социаль төркемебез бик актив эшли. Һәм инде без бүгенге көндә Нәфисә Исмәгыйлова белән Тукайга багышланган бер батим әзерли башладык. Менә март аенда чыгачак бу спектакльдә, документаль спектакльне сез дә